Болгар Ислам академиясында узды. Шарада Республика дәүләт киңәшчесе Минтимир Шәймиев, Татарстан рейсы хакимияте җитәкчесе Әсгать Сафаров катнашты. Бөтен Россиядән мөселман дин әһелләре, имамнар, шәкертләр, ислам уку йортлары укытучылары җыелды. Шулай ук академия территориясендә спорт майданчыгын да ачтылар. Бәйрәм мизгелләре турында тулырак алдагы репортажда. Ел сайын Мәүлид бәйрәме Болгар Ислам академиясында зурлап үткәрелә. Быел да монда төрле илләрдән дин әһелләре, дәүләт эшлеклеләре җыелды. Минтимир Шәймиев бәйрәм белән котлап академияны тагын да зурайту өстендә эшләргә кирәк дип белдерде. Болгар җирендә без күбесен Аллага шөкер торгыздык. Инде бик күп хәзерге вакытта туристлар килә, үзегез белеп торасыз. Но эшләр күп әле. Менә без бүгенге монда очрашуны инде бәйрәм көн бит, Мәүлид көнендә барыбызда котлыйм бу бик бәйрәмебез белән. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Шушындый куйган хезмәтегез өчен. Ана инде ислам дине вәкилләре, аны җитәкчеләре һәм идарә органнарыбыз районның шул чаклы зур хезмәт куйгансыз. Балалар салават әйтте бүген. Шул чаклы әзерләнгәннәр, шул чаклы матур иттереп, аны ничек кирәк шулай иттереп җиткерделәр безнең күңелләргә. Мин шатланып утырдым моңа. Шатланмаслык та түгел. Яшьләрне өйрәтү буенча, дингә җәлеп итү буенча инде монда эшләр бара. Монда академиядә бар бит инде. Бик дөресен генә әйткәндә, балалар белән дә шөгыльләнергә кирәкле шартлар әкренләп эшләрбез. Бәйрәм көненә туры китереп биредә спорт мәйданы ачылу тантанасы да булып үтте. Мәйдан ачылгач та Минтимир Шәймиев футбол тубына беренче тибеп матчны башлап җибәрде. Чарада катнашкан Татарстан мөфтие Камил хәзрәт тә мөселман халкын Мәүлид белән тәбрик итте. Бәйрәм чыгышлары, Коръән аятләре, сүрәләр уку белән үрелеп барды. Сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе дә бу көнне ассызыклап күрсәткән, душанбе сайын ураза тота торган булган, елда бер тапкыр түгел, атна сайын, душанбе сайын, чөнки бу минем туган көнем дигән. Аннан соң Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәни Кәримдә дә "Кул би фадлиллаһи ва би рахматихи фа бизалика фальяфраху". Аллаһ субханаһу ва тааля безгә бер фазилат, бер рахмат җибәргән булса, мөэминнәргә әйт, алар шатлансыннар. Ягъни һәрбер рәхмәткә каршы без шатланырга тиеш булабыз. Рәхмәтләр арасында иң олы, иң зур рәхмәт ул да булса, Пәйгамбәребезнең килүе. Академиядә хәзерге вакытта 150 студент белем ала. Дәүләт киңәшчесе Минтимир Шәймиев алар белән күрешеп, хәл-әхвәлләрен белеште. Академия китапханәсенә 60 том китап тапшырды. Рәхмәт йөзеннән үзенә дә шамаил бүләк ителде. Менә инде хәзер анда беренче спорт нин карадык, корылмаларын бүген бик матур иттереп эшләгәнсез. Инде шундый иттереп, шул Ислам академиясе шул җирлектә ислам корылмаларына багышланырга тиеш. Бөтен ул җирлек. Ул җирлек. Анда нәрсәләр эшләргә кирәк, яшьләр өчен әле. Анда бәлки лагерьлар, уйлашырга кирәк, фикер йөртегез. Без аны шулай иттереп, матур иттереп эшләргә тиеш. Академиядә Россиядән тыш Һиндстан, Сирия һәм башка илләрдән килгән галимнәр белем бирә. Академияны төзергә дип карар кабул ителгәннән соң, бер ел эчендә проектлары бөтенесе академиясе үзе барлыкка килде. Минтимир Шарипович үзе нигезгә беренче таш салучы булып санала. Русча әйткәндә отец-основатель шикелле. Һәм бүгенге вакытта да ул безнең яныбызда гел мондай берләргә катнаша. Кемнәндер барып укырга кирәк иде, жат илләргә, башка регионнарга, башка илләргә барырга. Монда инде Сириядән, Йеменнән галимнәр монда, Египеттан, әлбәттә алар мәзһәб безнең әһле сунна вәл җамаат ягыннан укытучылар инде Ханафи мәзһәбе буенча аерым укыталар, Шафии мәзһәбе буенча аерым укыталар. Булса да бик яхшы форсат. Болгардагы Ак мәчеттә елның иң матур датларының берсе Мәүлид бәйрәме Мөхәммәд галәйһи ва сәламның туган көне үткәрелде. Шул хөрмәткә рәссамнар берлеге күргәзмәдә тәкъдим иткәннәр. Күргәзмәгә килүчеләр рәссамның үзләре белән дә аралашты. Мәүлид уңаеннан дини мәҗлестә вәгазьләр сөйләнде, мөнәҗәтләр ителде. Мәүлид бәйрәме Ак мәчет каршындагы сәхнәдә дәвам итте. Миләүшә Гыйльфанова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.